Татар тілін ықылат билемейкен болады. Стать татарином очень просто. Сіз шын татар спектакліне келдіңіз, һәм бүгін свидетельский театр деген бір шара була. Свидетельский театрына ошаған бір шара була. Шын татар спектаклі шулай бек? Әйе. Біз бүгін шын татарны ұшырташақ, біз нешешек біз? Әміне бізде жиылдық, шул сұрау білен шын татар кім ол, кім шын татар екендігін сойлый. Һәм шын татар нәрседен мөселман булмаган татарча сөйләшмәгән кеше шын татар була аламы? Һәм менә һәр катнашкан кеше шул сорауга җавап эзли. Сез монда нинди вазифа башкарасыз? Баштан Диня белән Ксюша. Баштан Ксюша белән Диня шуны улап чыгарганнар, аннары мине чакырганнар һәм мине күбрәк милли үзанны фәнни ягыннан тикшерүче кешене тарихчы буларак мине чакырганнар. Мин күбрәк консультант кебек һәм шулай проектның башыннан хәзерге вакытына кадәр булыштым, катнаштым, башка кешеләр белән сөйләшеп. Яхшы, синекенче. Күрәм, син бүген катнашасың бу спектакльдә? Катнашам, әйе. Катнашасың. Давай сөйләйин хәзер, ничек әзерләндегез, ничек барды ул репетициялар һәм бүген безне тамашачыны нәрсә көтә? Шәхси тормышыннан алынган ниндидер вакыйгалар турында рефлексиясы. Ул төрле формат кысаларында эшләнелгән, тәрҗемә белән уйнау, декорация белән уйнау, утлар белән уйнаулар, бөтенесе ниндидер бер тулы коллаж барлыкка китерә. Әлбәттә, бу татарлык турындагы сорауларга җавап эзләү. Безнең репетициялар барышында без төрле дискуссиялар алып бардык, төрле сорауларга җаваплар эзләдек һәм шул сораулардан үзебезнең сорауларга җаваплар эзләп табып, бүгенге спектакльне төзедек. Дала мне полную свободу. Но эта свобода заканчивалась там, где начинались мнения группы. Милуша, мен сине койда очратырга белмичә йөрдем дәймен, бүгін монда килдем. Ялгышмыйсың, монда Ялгышмый, менә Милушаны койда табарга мөмкин. Милуша, син бүген спектакльгә килдеңме? Мен икенче тапкыр карарга киттем. Икенче тапкыр. Чөнки татарны кастраушны күрсәткәннәр иде, инде бер караган иде кызым. Ябык. Миңа ортыкка туршаты бар, шуны тотып карыйбыз. Нәрсә сошадың сиңа? Ну, бик ихлас итә, чөнки анда актерлар түгел, безнең кебек вакыт кешеләр, кичә генә тамаша залында утырган кешеләр бүген үзләре сәхнәгә чыгылалар. Уйнамыйлар инде, дөресен әйткәндә, алар үз монологларын сөйләгәндә күбрәк. Һәм анда аларның тормышында булган вакыйгалар, шуңа кызык инде ул. Менә син карап торасың, аны тыңлап торасың. Бу кешеләр белә микән, аларның тормышы шундый кызыклы икәнне, шундый күңелле икәнне дип уйлыйсың. Һәм аннары уйлыйсың, бәлки минеке дә шундый түгел. Менә шундый кичкенә генә әйберләрдә, ниндидер хикмәт таба беләләр, тапканнар табып күрсәтә белгәннәр инде. Синең үзеңдә табып күрсәтәсең килмәдеме? Син әйтәсең, гади кешеләр куя дип. Мәсәлән, мин куя аламсың, син куя аласың. Әлбәттә, бу шәхси түгелме? Шәһәрләр театры дип талашмалар бара. Дәфилә алды. Һәм яшә. Дәвамында карыйм мен тамашачыларны. Монда татар егетләре бармы соң? Син ничек уйлыйсың? Мин һәрберсе белән танышып карамадым инде. Эзлибезме? Монда татар тамашачысы бар дигәннәр иде. Хәзер аларны эзлибез. Әдәбият ямашсак? Инде тик торган эше. Инде тик торган. Баскетбол танымадым. Өткен жолы мен мында мың юг деген спектакльге келгенмін. Нұрбек Батулла белән Ксения исемле бер кыз бергә куйганнар. Тагын Дина исемле бер актриса бар, ул миңа бик ошады. Без аны гаиләбез белән яратып карадык. Иптәшем дә килде, эш кызым да килде. Бу спектакльдә бик кызык булды дип әйтәм. Ничек уйлыйсыз, анда җавап буламы, кем ул чын татар дигән сорауга? Юктыр, бу бик катлаулы сорау. Сезнең ул турыда уйлаганыңыз бар?
Бар әлбәттә. Татар кешесенең концепциясы менимчә соңгы елларда ничектер үзгәрә. Элек татар кешесе ул кем иде? Ауылдан чыккан гади генә бер кеше, шундыйрак кенә бит. Хәзер менә безнең күз алдыбызда яңа татар кешеләр килеп чыга. Алар шәһәр культурасы белән сугарылган, алар заманча, алар башка кеше. Бәлки менә бу спектакльне күрәгәч, берсе яңа чагышлы. Хәзер залга кереп китер алдыннан тагын бер сорау бирим инде. Сез беләсезме аны актерлар куймаган бу спектакльне? Гади шәһәр кешеләре куйган. Шулаймы? Белмисез. Юк. Хәзер белгәч нәрсә уйладыгыз сез? Ул сезне Режиссер кем икән дип уйладым. Режиссер әйбәт булса, ул кемнән дә артист ясый. Әгәр бер режиссер профессионал булса, ул минемчә һәр кешене бер-ике көн эчендә актер дәрәҗәсенә күтәрә ала. Шәп. Димәк, карарга киттек инде. Сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт.